إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاه والسلام على رسوله محمد وعلى اله واصحابه اجمعين وعلى من تبعهم باحسان الى يوم الدين ثم اما بعد يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Бөтен барлыкны, бөтен мәхлукларны, бөтен халыкны юктан бар кылып, җир йөзенә адәм баласын халифә итеп җибәрүче, үзенең шәригатен урнаштыру өчен җибәрелгән адәм балаларын дөньяга таратучы Аллаһ Раббыбызга чын күңелләребездән әйткән хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ субханаһу ва тәгалә шушы шәриф изге булган Коръән иңгән айда кылган изге гамәлләребезне, беренче чиратта тоткан уразаларыбызны, укыган таравих намазларыбызны, үзенең ризалыгы өчен дип уздырган ифтар мәҗлесләребезне һәм бөтен изге гамәлләребезне Раббыбыз Аллаһ Тәгалә кабуллардан кылса иде. Аллаһ Раббыбыз Коръәндә ике төрле итеп мөэмин мөселманнарга эндәшә. Беренчесендә Васаригу иля мәгъфиратин мир раббикум. Бер-берегезне узып, узышып, ашыгып, ашыгып, Аллаһ Тәгаләнең гафуына ашкыныгыз, ди. Бер-берегезне узып. Икенче аятта васабику иля мәгъфиратин. Икенчесендә әйтә, узышыгыз, ди. Бер-берегезне узышып, узышып изге эшләрдә ярышыгыз. Мәсәлән, алданрак мәчеткә килегез. Иң беренчеләрдән булып изге гамәлләрне кылучылардан булыгыз, ди Аллаһ Раббыбыз әйтте. Аллаһ Тәгаләнең гафуына ашыгыгыз вә җәннәтин һәм үзенең аның җәннәте бар, аның җәннәтенә ашыгыгыз, ди. Шушы гамәлләрегез белән ашыгыгыз, ди. Ә нинди ул җәннәт? Аллаһ Тәгалә әйтә, Гардухас-самават вәл ард. Аның киңлеге, ди, Җир белән күкләр киңлеге. Җир белән күкләр киңлеге хәтле ди, җәннәтнең киңлеге ди, Аллаһ Раббыбыз үзе әйтә. Ә күкләр хакында Вәссәмаә бәнәйнәһә биәйди вә иннә ләмусиун. Без ди күкләрне ди үзебезнең кодрәтебез белән ди бар иттек һәм без аны киңәйтеп торабыз ди. Галәм гел киңәеп тора. Димәк, җәннәтнең иге чиге юк, кырые юк. Очсыз кырыйсыз. Шушы җәннәткә Аллаһ Тәгалә безне чакыра. Валлаһу ядгу иля дарис-сәлам. Тынычлык, сәламәтлек йортлары булган җәннәтләргә Аллаһ Тәгалә сезне чакыра ди. Ләкин җәннәтләргә ирешү өчен Аллаһ Тәгалә узышырга куша. Мәсәлән, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, "Ла язалун насу ятааххарун" ди. Кешеләр ди, дөньяда вакытта ди гел артка калырга ди тырышар да тырышалар ди. Намазга басырмын әле, йөрермен әле, өлгерермен әле дип, артта калырга тырышалар. Хәтта гыйбадәт кылган вакытларында да соңга калырга, арткарак утырырга тырышалар, җәмәгать. Бу яшерен-батырын түгел. Аллаһ Тәгалә аларны, ди, соңга калдыргынчыга хәтле, ди, соңга калачаклар, ди. Кыямәт көнендә иң ахырдан булып киләчәкләр. Кайбер вакытта мәчеткә килеп керәсең, уз, кардәшем, алгара. Юк, җәмәгать, ул почмакка утыра. Ул каядыр нинди бер урын сайлый, яки ул зур колонналы мәчетләр булса, колоннага терәлеп утырырга тели, иркенрәк, иркенләбрәк, яки стенага аркасын сөяп утырмакчы була. Алгарак узарга кирәк. Пәйгамбәребез ди, саллаллаһу галәйһи вә сәлләм шуңа күрә әйтә, Аллаһ Тәгалә аларны соңга калдырыр ди, соңга калган кешеләрне ди, артта калган кешеләрне артта калдырыр ди. Шуңа күрә мөмкин кадәр бер-беребезне узышып, узышып, узып, узып изге гамәлләрне кылырга, ашкынырга тиешлебез. Җәннәт бушлай түгел. Җәннәт кыйбатлы. Аллаһ Тәгалә әйтә, "Әфәхасибтум ан тадхулул җәннә?" Әллә сез ди җәннәткә керергә исәплисезме? Җиңел генә. Вәләммә яътикум мәсәлүл ләзина халау мин кабликум. Сезгә хәтле яшәгән халыкларга килгән авырлыклар, мәшәкатьләр, сынаулар сезгә килгәне юк ди. Мәссәтһумул бәъсәу вәд-дарра. Аларны, аларны чирләделәр дә ди. Авырадылар ди, мәшәкать күрделәр ди, фәкыйрь булдылар. Җәмәгать, җәннәткә ирешү өчен күп көч куярга кирәк. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейһи вә сәлләм, җәннәтнең ишекләре ди ачылачак. Һәм бер ишек җиһад ишеге дип атала. Икенче ишеге намаз ишеге. Өченчесе ураза ишеге. Дүртенчесе садака һәм башкалар. Кемнәр уразага өстенлек биргән, шушыны ураза тотучылар керә торган капкадан чакыралар. Кемнәр Аллаһ ризалыгы өчен җиһад кыла, тырыша дин өчен, малы һәм җаны белән, аны шушы ишектән чакыралар. Бу сахабәләргә сөйли Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Садака бирә торган кешеләрне чакыралар садака ишегеннән. Хаҗга барган кешеләрне хаҗ ишегеннән. Төнге намазларга тора торган, намазларны укый торган, күп нәфел намазлары укый торганнарны нәфел намазлары укый торган намаз ишегеннән чакыралар. Шул вакытта. вакытта җәмәгать Әбу Бәкр радияллаһу ганһу пәйгамбәребездән сорый, Эй Аллаһ илчесе, булыр микән шундый кешеләр, ди, шушы ишекләрнең бөтенесеннән дә чакырырлар, ди, берәүне. Бөтен ишекләрдән дә берәүне чакыралар. Бу ишектән кер, бу ишектән кер, ди. Бөтенесеннән дә чакыралар. Шул вакытта Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, Әрҗу ән тәкуна минһум, ди. Мин сине, ди, алар арасыннан булырсың дип өмет итәм. Радияллаһу анһу. Әбу Бәкр. Бөтенесеннән дә иртәрәк эшли торган кеше. Изгелекләрне бөтенесеннән дә иртәрәк өлгереп, иң беренче Аллаһ ризалыгы өчен мине мактасыннар әле. Герой бирсеннәр, грамота бирсеннәр, медаль таксыннар күкрәгемә. Халык арасында дәрәҗәле булып йөрим әле, дип әйтеп түгел, җәмәгать. Аллаһ ризалыгын өмет итеп. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм сине шушылар арасында булуын телим ди. Чөнки җиһад Әбу Бәкрдә, садака Әбу Бәкрдә, ураза Әбу Бәкрдә. Бөтен изге гамәл Әбу Бәкр кыла. Шуңа күрә Аллаһ Раббыбыз әйтә, ашыгыгыз ди җәннәткә ди. Җир белән күкләр киңлеге хәтле ди аның киңлеге. Бер хәдистә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, Җанымны ди үз кулында тотучы белән ант итеп әйтәмен ди Аллаһ Тәгалә белән. Җәннәтнең ишеге турында хәбәр иткән. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Җәннәтнең ишеге ике якка ачыла торган ишек. Әгәр дә җәмәгать ишекнең уемы, урысча әйткәндә, проем киң булса, анда без җәмәгать ике якка ачыла торган ишек куябыз. Мәсәлән, фарыз залына керә торган ишек шикелле ике якка ачыла торган. Җәннәтнең ишеге ике якка ачыла торган җәмәгать. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм әйтә. Ант итеп әйтәм ди, җанымны кулында тотучы белән, Аллаһ белән ант итеп әйтәм ди, аның шушы ишегенең киңлеге ди, ишекнең киңлеге бер ягыннан алып икенче якка хәтле. Мәккә шәһәреннән алып Хаҗар дигән шәһәр бар. Гарәбстан ярымутравының көнчыгышында урнашкан. Яки ди, яки Мәккәдән алып Бусра шәһәренә хәтле ди, ансы Сириядә. Җәмәгать Икесен дә мисал китергән, Мәккәдән алып Һаҗәргә хәтле бүгенгесе көндә санап чыгарганнар 1273 километр. 1273 километр ишекнең киңлеге, җәмәгать. Һәм пәйгамбәребез әйтте саллаллаһу алейхи ва сәлләм, Һәм шунда, ди, тыгызланып-тыгызланып, ди, җилкәләрегезне сытып-сытып, җилкәләрегез авыртып, ди, шундый давка булыр, шушындый кысылыш, зиһан, шушы җәннәткә керүчеләр арасыннан беренчеләре булырга тырышыгыз, ди. Шушындый киң булган ишектән җәмәгать керү өчен шуның хәтле кысылыш, шуның хәтле чират. Җәннәткә керәләр. Ләкин урын юк. Шушы ишектән керергә. 1273 километр. Бу җәмәгать, бу хәз санап чыгарылган. Монда җәмәгать тагын бер могҗиза бар, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең әйткәне. Ике шәһәрне әйтә, берсе Хаҗар ди, икенчесе Бусра ди. Икесенең дә арасы нәкъ шул ара. Расстояниесе нәкъ шул ара. Мәккәдән алып Хаҗәргә хәтле дә 1273 километр, Бусрага да 1273 километр. Пәйгамбәребез аны үлчи алмаган, ди, беренчелектә. Бу җәмәгать пәйгамбәребезнең Аллаһ Тәгаләнең вахие белән сөйләүнең нәтиҗәсе. Менә шушы ишектән җәмәгать мөэмин мөселманнар керәчәкләр. Аллаһ Тәгалә әйтә, "Вәссабикун әс-сабикун улаикал мукаррабун". Алар ди дөньяда вакытта ди ашыгып, ашыгып изге гамәлләрне кылган кешеләр ди. Улаикал мукаррабун. Мукарраб кем ул мукаррабун? Аллаһ Тәгаләгә якын булган кешеләр ди. Җәмәгать кайбер кешеләрне хәтта шәриф булган Рамазан аенда да күреп булмый шушы мәчеттә. Субханаллаһ. Шушы Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булып, нигъмәте булып, бүләге булып, олы бер форсат булып килгән Рамазан аенда шушы мәсҗидебезгә килеп, бер сәгать булсын, сәгать ярым булсын, кем өчен басып торабыз? Аллаһ ризалыгы өчен һәм җәннәтле булыр өчен. Кыямәт көне, җәмәгать, 50 мең ел дәвам итә. Утырып торырга бер утыргыч та бирмиләр. Таянырга да урын юк. Үзләренең тирләренә батачаклар. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, күпме ишеттек ул хадисне, Мән кама Рамазана иманан ва ихтисабан, әгәр берәү ди, чын иманлы булып, ышанган хәлендә, кыямәт көнендәге бөтен хәлләргә ышанып, әлбәттә, кыямәт көненә ышанмасаң булмый ул, җәмәгать. Андагы хәлләрдән курыкмасаң, менә шушында басып торган вакытта шунда синең хәлең җиңеләя, җәмәгать. Кыямәт көнендәге басып торуларны уйласаң, мондагы тәравих намазларында басып торуларың рәхәт булып китәчәк. Берәү Рамазан аенда чын иман белән ди, һәм әҗер-сәвапларын бир миңа, Раббым, дип әйтеп, шушының әҗер-сәвапларына өмет итеп ди, кем дә кем Рамазан аен ди үткәрсә ди, төнге намазлар белән, тәравих инде ул, җәмәгать, төнге намазлар белән үткәрсә, гуфира ләһу мә тәкаддәмә мин зәмбих, аның элеккеге булган гөнаһлары гафу ителер ди. Җәмәгать кайвакытта аңлашылып бетми, ни өчен без мөэмин мөселманнар шушындый гафил, ни өчен шушындый битараф үзебезнең киләчәгебезгә, җәмәгать. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм бер көнне сахабәләреннән сорый: Мән асбаха минкум саимен. Бүген кайсыгыз уразада ди? Әлбәттә, Рамазан ае булмый инде. Анда бөтенесе билгеле уразада. Кайсыгыз бүген уразада ди? Дәшмиләр. Әбу Бәкр әйтә, мин ди. Тыйнак кына. Әбу Бәкр. Ә ник Әбу Бәкр җәмәгать? Әбу Бәкр, аның бит исеме Абдулла, ул Әбу Бәкр түгел, ул Абдулла ибн Усман. Әбу Бәкр иртә эшләүче, бөтенесен дә уздыручы Бәкр. Мин ди. Ә кем бүген ди җеназа озатты? Әбу Бәкр әйтә, мин ди. Кем бүген мескеннәрне ашатты ди? Мин ди Әбу Бәкр әйтә. Әбу Бәкр бөтен шушы изге гамәлләрне җыйган. Кем бүген авыруның хәлен белде ди? Тагын әйтә Әбу Бәкр мин ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, Әгәр дә шушы дүрт әйбер, ди, бер көн эчендә, ди, бер көн эчендә мөэмин мөселманда җыелса, ди, дүрт әйбер, ул кешегә, ди, җәннәт, ди. Менә алар җәмәгать тормышларының максатын куйганнар җәннәт өчен. Ә бит бу безнең мәңгелегебез. Менә уйлап карыйк, кемгә ничә яшь бүген? Аллаһ Раббыбызның гомере, биргән гомере күпме калган тагын? Һәм без аны нәрсәгә тотабыз? Нәрсә өчен тырышабыз? Шушы черегән товар өченме, дөньядагы мәтәгул горур алдый торган шушы әйбер өченме, әллә ахирәтебез өченме? Ни өчен алар җәмәгать узышканнар шушылай? Бер-берләре белән җәннәт өчен. Хәтта бер сәхабә Җәннәттәге хөрмә агачы хакына үзенең 600 хөрмә агачы үсә торган хөрмәсен сата, бер хөрмә агачы бәрабәренә җәннәттә аларга бер хөрмә агачы булсын өчен, җәннәттәге хөрмә агачы булсын өчен. Бер хөрмә агачы үсә торган була, ике бакча арасында, ике бакча арасы, ике бакчачы арасында бәхәс чыга, минеке дип әйтеп. Икенче бакчада ятимнеке. Теге кеше бирми, бу хөрмә минеке дип. Бу хөрмәңне шушы ятимгә бир, сиңа Аллаһ Тәгалә җәннәттәге хөрмә агачын бирер ди. Юк ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмне Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә килеп, шушы сәхабә сорый, миңа җәннәттә ди, хөрмә агачы буламы ди, әгәр дә мин шушы хөрмәне сатып алсам ди, хөрмәне, шушы хөрмә агачын сатып алып, шушы ятимгә бирсәм, әлбәттә ди, Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Бер хөрмәне, хөрмә агачын сатарга теләмәгән кеше янына барып, 600 хөрмә агачы хакына сатасыңмы шушы хөрмә агачыңны, ди. Тегесе шакката, бу җүләр мәллә, ди. Бөтен бакчасы белән шушы бакчасында 600 хөрмә агачы үсә. Шушы хөрмә агачларын сата тегеләргә, ике бакча арасында үсә торган пальманы алыр өчен, ансы да үзенә түгел, алып тегеп ятимгә бирә. Җәннәттәге хөрмә агачы хакына җәмәгать. Кайта өенә, өенә кайта, бакчага керә. Бакчада балалары, хатыны чыгыгыз ди. Эй, гаиләм ди, чыгыгыз бакчадан, бу безнең бакча түгел ди. Кулларында хөрмә була балаларының. Куйдыра хөрмәләр, бу безнеке түгел ди. Нәрсә булды ди, хатын әйтә, мин ди саттым ди җәннәттәге агач бәрабәренә ди. Җәннәттәге агач бәрабәренә саттым ди. Нинди күркәм сделка ясагансың, ди, хатыны әйтә. Нинди күркәм, ди, керемле, ди, сәүдә эшләгәнсең, ди. Мактап әйтә. Бакчадан чыгалар. Ни хакына, җәмәгать? Бакчасыннан коры калды дип әйтәбез. Юк, җәмәгать, җәннәттәге бакчаны ни кадәрле ди сиңа ди, хөрмәләре булган, җимешләре булган ни кадәрле ди хөрмә агачлары сиңа ди. Эй, Әбу Дәхдәх ди. Шушы сахабә. Шуңа күрә җәмәгать, алар тырышканнар, без ничек тырышабыз? Без җәмәгать хәтта шушы шәриф Рамазан аенда да килеп, җәһәннәм газабыннан мине Аллаһ Тәгалә коткарсын иде дип әйтеп, шатлана-шатлана шушы Аллаһ Тәгалә биргән аякларыбыз белән басып торып Коръән тыңларга да иренәбез. Аллаһ Тәгалә тәүфик, һидаят насыйп итсә иде һәрбарчаларыбызга. أقول قولي هذا وأستغفر الله ولكم ولسائر المؤمنين واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر الله أكبر.